8 майда Искизейде жеңүү күнү уңайынан тантаналы митинг узды. Бийик Ватан сугышы әлеге урын белән бәйле бирдән яуга 11600 зәйле фронтка китеп, аның 7410 сыгына әйләнеп кайтты. Якынлашып килүче жеңүү күнү белән район башлыгы котлады. Проходит десятилетия. Каһарманнар сугыш авырлыкларын үз җилкәләрендә татыган шаһитлар арабыздан китә бара. Һәр югалту безгә калган ветераннарга карата тагын да сактычлырак мөнәсәбәттә булырга, игътибар һәм кайгыр туйшанлык күрсәтергә, мөһим мәсьәләләрне хәл итүдә булышырга, аларның һәр кайсына зәй җирендә иминлектә һәм куанып яшәү өчен кулдан килгәнен барысын да эшләргә өндәй. Сугыш авырлыкларын үз җилкәләрендә күтәргән, сугыштан соңгы елларда илебезнең торгызуда алыштыргысыз өлеш керткән данлы буын вәкилләренә зур рәхмәт белдерәм. Сез безнең горурлыгыбыз, үсеп килүче яшь буынга рухи көч, туган җиргә мәхәббәт, бердәмлек, фидакарлык, ярдәмчелек үрнәге булып торасыз, ди Разиф Кәримов. Тантанада жиңүү күнү белән хәрби комиссариат җитәкчелеге сугышчан бергәлек хәрәкәте оешмасы, район ветераннар советы котлады. Бәйрәм кунакларына театрлаштырылган тамаша күрсәтелде. Зәйдә җиңүнең 76 еллыгын 8 сугыш ветераны, 3 концлагер тотканы, тыл хезмәтчәннәре каршылый. Аларның күбесе Искизей бистәсендә яши. Сугыштан кайтмаган һәм бүген сафта булмаган ветераннарны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Тантананың тәэсирле мизгеле һәйкәлгә чәчәкләр кую булды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.